Her vaqt оқырға һәм барысын да білерге, күбрәк білген сайын күчлерәк буласың. Максим Горькийның сүзләре белән елның беренче чыгарылышын башлап җибәрәбез. Білім дөньясы кабат сезнең белән, димәк сезне кабат мәгариф тармагының кызыклы хәбәрләре һәм файдалы яңалыклары көтә. Бүгенге тапшыруыбызда укучылар белән ачык диалог. Мәгариф министрының туган мәктәбе нинди яңалыкларга бай? Ширик гасырның білім хазинәсе. Асинова бистәсенең Гыймаддинов исемендәге Татар гимназиясе нәрсә белән горурлана ала? Ярдәмгә робот. Мәктәп укучылары Татарстанның иң зур предприятиясе өчен нинди аппарат булдыра алган? Орчаның Валентин Федорович Ешков исемендәге беренче номерлы мәктәбендә гадәти булмаган дәрес узды. Мәктәп Орчада туып үскән Донец өлкәсенең Степановка авылы өчен көрәштә һәлак булган Советлар Союзы герое исемен йөртә. Мәктәп каһарманның исемен олы хөрмәт белән искә ала һәм чыгарылыш сыйныф укучылары турында да онытмый. Шуларның берсе Татарстанның мәгариф министры Рафис Борһанов. Күптән түгел ул үзенең туган мәктәбендә булып кайтты. Укытучылар һәм укучылар белән аралашты. Мондый төр очрашулар укучыларга югары үрләр яулау мөмкинлеге үрнәге һәм мөгаллимнәрнең катлаулы хезмәтен данлау. Балалар һәм министр нинди темаларга әңгәмә корган һәм мондый башлангычларны Татарстан президенты ни өчен хуплый? Бу хакта киләсе репортажыбызда. Какие профессии на сегодняшний день востребованы в Татарстане? Өлкән сыйныф укучылары һәм республика мәгариф министры белән очрашу ачык диалог формасында узды. Орчаның беренче номерлы мәктәп укучылары унлап сорау әзерләгән. Бердәм дәүләт имтиханын ничек уңышлы үтәргә, дулкынлануны ничек киметергә, министр үзе бу мәктәпне нинди билгеләргә тәмамланганы, профессиясын сайлаганда нәрсәгә нигезләнгәне дә. 40 лет, наверное, прошло, как я закончил эту школу. Да, более 40 лет уже назад. И Бу мәктәпне бетергәнемә инде 40 елдан артык узды. Киләчәгем төрле үсешләр алырга мөмкин иде. Әни ясынган булса да, үзем медик булып эшләргә теләгән идем. Әмма медицина институтында ачык ишекләр узган көннәрендә анатомия бүлегенә кереп карадым да, сәламәт кеше белән эш итәсем килгәнен аңладым. Китап уку, киң белем туплау, тарихны өйрәнү мәктәп укучыларына министрның юл теләкләре төгәл булды. Цифрлаштырылган белем мөхите федераль проектына кушылган 170 еллык Валентин Ешков исемендәге Орча мәктәбе балаларына бар фәннән дә төпле белем бирә ала. Техник яктан җиһазландырылган кабинетлар белем бирү барышында заманча гаджет куллану бу мәктәпкә лаеклы укучылар тәрбияләп чыгарырга мөмкинлек бирә. Традиции еще той советской школы, когда Совет мәктәп гореф-гадәтләре тәрбия һәм укыту серләренә төшендерү, балаларның белем алуга теләкләрен булдыру, бүгенге җиһазларны куллана белү. Булар барысы да бергә булганда искиткеч нәтиҗәләргә килергә мөмкинбез. получается очень хороший результат. Кабинетларын техник яктан камилләштерүдә тукталып кына калмыйча, республикада беренчеләрдән булып Орча мәктәбе дәресләренә сәламәтләндерү системасында кертте. Динамик тыналыш вакытында башлангыч класс укучылары аякларына, аркаларына күнекмәләр ясый, аерым күз эчендә гимнастика уздыра. Кабинет түшәмнәрендә офтальмотренажерларны укытучылар үзләре рәсмиләштереп ябыштырган. И вот они обводят глазами вот эту 8, потом у нас, значит... Балалар күзләр белән 8 санын йөреп чыгалар, аркылы-торкылы карап чыгалар. Башны да хәрәкәтләндерер өчен төрле төстәге билгеләр буйлап йөреп чыгабыз. Стрелочки, дорожки есть у нас, да, и синие стрелочки. Мәктәп яңалыклары хөкүмәт тарафыннан да югары бәяләнә. Бүтән район һәм башкала мәктәпләре өчен Орчаның беренче номерлы мәктәбе якты үрнәк. Мәгариф министры Рафис Борһанов туган мәктәбендә еш кунак. Классташлар белән коридор буйлап чабып уйнаганыбыз да, парта артларында утыруыбыз да истә дип икрар итә. минем өчен әйткәндә, күбесенчә җиһазның нинди булуы истә калмаган. Минем бүгенге көнгә хәтле 1 класстан 10 класска хәтле укыткан укучыларның йөзләре, аларның миңа биргән белемне биргән вакытында теләкләре, аларның күзләре, менә алар бүген дә минем күзем алдында. Һәм мин 1 класстан алып 10 класска хәтле һәрбер укыткан укучының исемен, аның ата исемен, фамилиясын хәтерлим һәм бик яратып барысын да искә алам.
Хәзерге җиһазлар янына һичшиксез укытучы кирәк. Укучының чыгарылыш имтиханына әзерлекне бары тик ул кыра. Бу мәктәп республика педагоглары квалификацияләрен яхшырту өчен стажировка урыны булуы да юктан гына гыйбарәт түгел. Асинова бистәсендәге Татар гимназиясе ширек гасырлык юбилейын билгеләп үтте. 25 еллык эшчәнлекләренә нәтиҗә ясадылар, киләчәккә максатлар билгеләделәр. Әлеге уку йорты туган телне саклап калу һәм үстерүдә укыту программасыннан тыш та зур эш башкара. Мәдәният һәм фән эшлекләре белән тыгыз элемтәдә торалар. Татар халкының күренекле язучылары, мәгърифәтчеләре мирасын туплап, аларның әдәби тел байлыгын киләчәк буынга тапшырырга тырышалар. Директорлары да әлеге чараларны оештыручы гына түгел, үзе мөгаллимнәр белән бер сафка басып, үрнәк күрсәтүче. Юбилей тантанасында да шуны дәлилләде. Тулара Гөлназ Мирхәлилова. Babamlarda il yazmışı, Allah üze tarihçi, babaylarına utmadık deyip aklanıp da karadım. Otup kaldım kurşu babay, dört babamdan sonadı. Сәхнәдән төшүгә шуклык шаукымына бирелделәр. Икенче сыйныф малайларының энергиясе ташып тора. Монда бездә бик рәхәт укырга. Монда укытучылар әйбәт. Мине яраткан укытучым Фрида Насына. Минем өчен иң кызык дәрес математика. Чөнки анда төрле примерлар була, и мин аларны решать итәм инде. Анчиги, монтам череги. Азамат Шәмсетдинов тэквондо фанаты, әлеге спорт түрі белән дә үз гимназиясендә шөгыльләнә. Анда күп приемнар мине беләм. Оныттым инде безнең приемнарны анда. Бөтен Кубанда приемнар. Мине мәче не итте сначала. Бар тэквондога дип мен согласиться иттем. Анда бик рәхәт булган. Ришат Батыршин тарих укытучысы. 5нче сыйныфтан алып 9нчыга кадәр гимназиядә бу фән татар телендә бара. Туган телдәге дәреслекләр буенча укытыла. Сыйныф içinde татарча белмәгән укучылар да була. Ләкин аларга инде татар телен аңламаган укучыларга урысча тәрҗемә итеп бирәбез. Мен монда бик ошый. Үземдә Асинуда торам. Дәресләр татар телендә алып барыла, китаплар да татар телендә. Математика, физика, биология бөтен татар телендә китаплар. Мин инде туганнан бирле татар теле ачылган. Шуңа татар теле белән татар телендә укырга миңа җайлырак. Татар телендә урта белем алуыбыз тормышта бернинди дә киртә тудырмады. Киресенчә яхшы эш табарга ярдәм итте ди әлеге гимназияны тәмамлаучылар. Шундый фикердә булган Рәзилә Галимуллина Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында эшли. Эштә дә миңа татар теле кирәге чыкты. Татар теле белән сөйләшәбез инде. Хәзер әйтәләр татар теле кирәкми дип. Ләкин ул безгә кирәк. Без Татарстанда яшибез, ул безнең инде телебез. Гимназия үзенең ширек гасырлык тарихын барлады. Бүген биредә белем алучыларны әлеге уку йортын тәмамлаган танылган шәхесләр белән таныштырды. Яшь укытучыларны ветеран мөгаллимнәр белән очраштырды. Шушы җирлектә безнең 25 ел буе татар гимназиясе булып яшәбез. Үзе бер дәрәҗә дип аңлыйм мин аны. Бүгенге көндә дә безнең балаларыбыз шундый матур итеп татарча сөйләшәләр, дәресләребез татарча алып барыла. Һәм инде без балаларга менә шушы татар теленең нигезен күрсәтер өчен музейлар оештырабыз. Шулай үзебезнең мәгариф өлкәсендә казанышлары булган шундый педагогларыбызның шундый матур саллы сүзләрен язып, алар бер укымаса бер укый бит аны. Директор Гөлина Саттарова гимназия тормышын баятучы, һәр төрле чараларны оештыручы гына түгел, укытучылар белән бер сафка басып, үзе дә үрнәк күрсәтүче. Юбилей тантанасында да ул шуны дәлилләде.
білім беру йортының оңай нәтижелері мұның білән генә шикләнмей, оның укучылары Татарстандағы ең зур предприятиеләрнең берсенең эшен җиңеләйтү өчен робот ясаган. Оны оешма җитәкчелегенә тәкъдим иткәннәр. Яшүсмер малай һәм кызларга үзләрен шундый җитди проектларда сынап карарга узган елның көзендә гамәлгә кертелгән яңа программа үсеш нокталары ярдәм итә. Россия буйлап старт алган мондый үзәкләр Татарстанның 100гә якын авыл һәм бистәсендә бар. Укучыларга информатика, технология һәм тормыш иминлеге нигезләрен кызыклы, мавыктыргыч итеп өйрәнү мөмкинлеген бирәләр. Үсеш нокталары проекты авыл һәм бистә мәктәпләренең иң заманча техника һәм укыту әсбаплары белән тәэмин итте. Укытучылар өлгереш яхшырды дип сөенә, укучылар заманчалашкан дәресләрне аеруча ярата. Эш фәннең ничек итеп популярлаша баруын Асинова бистәсендә Гөлфия Гавайдуллина күреп кайтты. Бу макет авыл хуҗалыгына зур файда китерергә тиешле робот. Ул күп функцияле. Лицейдан ерак түгел урнашкан яшелчә һәм җиләк-җимеш комбинаты өчен ясаганнар. Вместе с ребятами мы спроектировали Без бергәләп теплица комплексы өчен робот проектын ясадык. Ул яшелчәләрне ашламалы һәм уңышлы җыя ала. Руководством потом мы показали этот робот. Комбинат җитәкчелегенә бу роботны күрсәттек. Аны җыеп эшләрендә куллана алсыннар өчен. Технология дәресендә заманчалашкан малайлар хәзер урындык ясамый, квадрокоптер җыя. Җәен аның белән лицейны тышкы яктан видеога төшерергә планлаштыралар. Безгә түгәрәк бу бик ошый. Без монда ясыйбыз ниндидер макет, андары 3D принтер белән аны ясыйбыз. Бу ташбака информатика түгәрәген җанландыручы, әлеге фәнне мавыктыргыч итәргә булышучы программаларның берсе. Ну, когда пишешь алгоритм... Без башта алгоритмнар язабыз, аларны компьютерга кертәбез, ә ташбака шул хәрәкәтләрне кабатлый. Уйлыйм, язармын программалар. Бу белем кирәк булыр миңа эш тапканда. Үсеш нокталары проекты укучыларда тормышның һәр өлкәсе өчен мөһим күнекмә, алдан күрү сәләтен булдырырга ярдәм итә. Начальное программирование, то есть наши начальные Башлангыч программалаштыру логиканы һәм алгоритмик фикерләүне үстерәчәк. Хәзер төп дәүләт имтиханына әзерләнә башлыйбыз. Чөнки бу темалар әлеге сынау биремнәрендә бар. Потому что эти темы в заданиях ОГЭ тоже есть. Тормыш иминлеге дәресләре дә яңа сулыш алды. Үсеш нокталары проекты беренчел ярдәм ысулларын онытылмаслык итеп өйрәтү максатын куя. Бу макетлар шуның өчен. Нужно зажать нос, потом набрать сильно, очень глубоко воздух. Борынны кысып тотарга, аннан соң тирән итеп сулыш алырга һәм кешенең авызына 2 тапкыр тирән итеп сулыш ирергә. Вдоха сделать человеку в рот. Безнең укучыларның һәр өлгерешләре дә яхшыланды. Укучыларны кызыксыналар. Барысы да шуны практически үзләре эшләп карарга тырышалар. Ялгышларын төзәтәбез, өйрәтәбез үземдә. Үсеш нокталары проектына кергән фәннәр буенча ачык дәресләрдә еш үткәрелә. Аларны укытучылар гына түгел, ә укучылардан торган комиссия дә карый. Учителями я очень горжусь, ведь они очень быстро привыкли к новым технологиям. Укытучылар белән бик горурланам. Алар яңа технологияләргә бик тиз ияләште. Ә балалар вакытларын төрле түгәрәкләрдә күбрәк үткәрә башлады. Мин аларның файдалы эш белән мәшгуль булганнары өчен бик шат. Заметно повысилась успеваемость по ряду предметов. Билгеле бер фәннәр буенча өлгереш яхшырды. Үсеш нокталары проекты безнең лицейга алга зур адым ясарга мөмкинлек бирде. Заманча җиһазлар белән тәэмин итте. Лицей сыйныфларындагы заманча ремонтта әлеге проект ярдәме. Үсеш ноктасының биредә үз почмагы бар. Ул тәнәфес вакытында укучыларның яраткан урыны. Ялны да файдалы итеп үткәрү мөмкинлеген бирә. Безнең барлык сюжетларны да сез интернетта карый аласыз. Тапшырубызның аккаунтлары барлык популяр социаль челтәрләрдә дә бар. Фикерләрегез һәм кызыклы вакыйгаларыгыз белән уртаклаша аласыз. Без үз чиратыбызда алар турында сөйләрбез. Яңа мәгълүматка баюың шул кадәр рәхәт дип әйтә иде француз комедиографы Мольер. Чыннан да яңа белемнәр байыта, шатлык өсти. Белемнәр белән илһамланыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.